Hayırlı irte яңа башланган атна иртәсендә сезне яңалыклар тапшыруының иҗат төркеме һәм мин Идел Кыямов сәламлыйм безнең бүгенге чыгарылышта. Президент чыршысы тантанасына да күп калмады. Кыш бабай белән кар кызы QR-кодсыз кертелерме? Парадигмалар алмашыну шартларында татар белеме, теория, методология, практика. Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясендә узган фәнни-гамәли семинардан махсус репортаж. Татарстан яңа ел төнен ничек каршыларга мөмкин? Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсе җитәкчесе Марина Потяшина коронавирус һәм ОРВИ белән агымдагы вазгыятькә бәя бирде. Рестораторлар шикләүләрне йомшартуны сорый. Яңа ел төнендә иртәнге сәгать 3-кә кадәр генә булса да озайтырга телиләр. Мондый мөмкинлек бер шарт белән булырга мөмкин. Барлык персонал да ковидтан прививка ясаткан булырга тиеш. Президент чыршысын оештыручыларга да шундый таләп. Анда 8000 бала 2 сменада катнаша. Ата-аналарга керү, QR-кодлар, социаль дистанция, бер урнаша утырту барлык бу таләпләрдә саклана. Барлык бәйрәм чаралары пандемия чорында уза. Шуңа күрә коронавирус авыруы белән бәйле ситуациягә аерым игътибар бирелә. Татарстанда ул акрынлап тотрыклана. Республикада яңа танылган омикрон штаммы әлегә күзәтелми. Тапшыруыбызны кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Шушы минутларда Биектау районының Мүлмә авылында Габдрахим Муртазинны соңгы юлга озаталар. 25 ел Биектау райкомының беренче секретаре булып эшләгән Габдрахим Муртаза улы 1927 елда туган. Район үзәгендә хәзерге вакытта гамәлдә булган барлык объектларда диярлек Муртазин җитәкчелек иткән чорда төзелгән. Сугышчан казанышлары өчен ул 2нче дәрәҗә Ватан сугышы ордены, шулай ук Бөек Ватан сугышы чорындагы фидакарь хезмәте өчен дигән медаль белән бүләкләнгән була. Татарстан агросәнәгать комплексының ветераннар советы исеменнән Марс Алиев мәрхүмнең туганнарының, якыннарының тирән кайгысын уртаклаша. Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясендә үзәкнең 100 еллыгына багышланган парадигмалар алмашыну шартларында татар белеме, теория, методология, практика беренче халыкара фәнни-гамәли семинары узды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез Ләлә Зайнуллина язмасында. Казанда 2 көн дәвам иткән семинарда Россия, Казахстан, Бөекбритания, Литва, Финляндия, Голландия галимнәре татар теленең актуаль мәсьәләләре кулланышы турында фикер алышты. Илдәге вазгыятьне исәпкә алып, күпчелек галимнәр семинарга онлайн кушылды. Шараны Галимҗан Ибрахимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты, Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты, Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты оештырган. Татарстан Фәннәр Академиясендә яңа форматтагы воркшоп дип аталган халыкара семинарларның иң беренчесе башланып китте. Һәм бу семинар бүгенге фәндә, ягъни фәндә методологиялар алмашынган, фәндә тикшеренү методлары алмашынган бер чорда татарны өйрәнүгә юллар сызу, юнәлешләр билгеләү максатын куя. Семинар кысаларында Россиядә һәм чит илләрдә татар белеме өлкәсендә әйдәп баручы галимнәр катнашында түгәрәк өстәлләр, секция утырышлары, лекциялар, шулай ук китап тәкъдим итү чаралары да узды. Мәскәүдә ничек татар теле өйрәнелә, шуны карап киттек, шуңа игътибар иттек. Булай очрашу, онлайн очрашу булса да, офлайн очрашу булса да, аларның әлбәттә үзләренең файдалы яклары бар. Соңгы вакытта татарның үткәне белән кызыксыну арткан кебек. Без бүгенге көндә бүгенге хәлебезне бәяләү һәм бүгенгедән этәрелеп китеп киләчәккә күз ташлауны алга чыгарга тиешбез. Чөнки үткән белән генә яшәп булмый. Иң мөһиме бүгенге бездәге туган каршылыкларны, авырлыкларны, кыенлыкларны менә шуларга бәя бирү. Чит төбәкләрдән катнашучы галимнәр әлеге семинарның аеруча мөһимлеген ассызыклады. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Хәзер гадәттәгечә республика матбугатына күзәтү ясап алырбыз. Сүзне журналист Минназим Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты ниләр турында яза? Әйдәгез бергәләп газета журналларны урап чыгыйк. Россиядә гел алдынгы булырга күнеккән Татарстан үзәккә үткән QR-кодлар мәсьәләсендә дә беренчелекне бирмәскә булды.
Хәзер Казанда серле шакмакны күрсәтмичә, әбрәкәйгә дә кертмиләр. Гомер-гомергә тормышны шаярып көлеп кабул итәргә өйрәтүче Шаян журналы бу уңайдан безгә яшь аралаш килә торган рәсемнәрен тәкъдим иткән. Татарстан яшьләре газетасы исә Россиядә пандемия башланганнан бирле дару бәяләренең артуына борчыла. Газета раславынча, дарулар азык-төлек булмаган товарлар арасында бәя арту исемлегендә бизәнү әйберләреннән кала икенче урынны алып тора икән. Шул ук Татарстан яшьләре газетасының октябрь санында педагогика фәннәре докторы, профессор Җәүдәт Хөсәйновның мылтыксыз мәктәп нинди була дигән язмасы басылган иде. Бу уңайдан 50 елга якын мәктәптә кайнаган укытучы Фәрид Вафин без кайда да, профессорлар кайда дигән җавап мәкаләсе белән җавап бирә. Гомер буе балалар укыткан кешенең фикерләре теләсә кемне ышандырырлык, саллы килеп чыккан. Баласы яки оныгы мәктәптә укыган кешеләр балаларын мәктәпкә хәвефләнеп озатмасыннар. Мәктәптә кан кыйышлар булмасын, һәр бала исән-сау килеш илләренә шатланып кайтсын өчен безнең барыбызга да язмада күзәтелгән проблемаларны һәр вакыт күз уңында тотарга кирәк. Озакламый Казанда дөньялык тәмугын эшләтеп җибәрмәкчеләр икән. Сүз мәетләрне яндыра торган крематорий төзү турында барганлыгын аңлагансыздыр. Кешеләр күпләп кырыла башлагач, кала түрәләре буларга каян табып бетермәк кирәк күмү өчен җирне дип баш ватканнар да моменттан файдаланып бәхәсле крематорий төзү өчен алга чыгарга булганнар. Инде проектны эшләп тә бетергәннәр икән. Казнадан 120 миллион сум акчасы да табылган. Шәһри Казан газетасы бу куркыныч теманы үзенең беренче битенә чыгарып биргән. Газета хәбәрчесе әлеге уңайдан Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары Илфар хәзрәт Хәсәновның фикерен дә белешкән. Монда аның ачык җавабын китерү урынлы булыр. Менә нәрсә дигән хәзрәт. Тиздән зиратларда урын калмый дип борчылырга кирәкми. Бер мәетнең дә җирләрме калганы юк. Мөселманнар өчен мәетне яндыру зур гынах. Мөселман илләрендә крематориялар бөтенләй юк. Иң сәере шунда, баксаң, үлгән туганнарын яндырып күмүчеләр Татарстанда инде бар икән. Мондый эшне оештыру белән шөгыльләнүче берәү Татарстанга һәр көнне бер мәетне читтә крематорийга алып барып яндыруларын әйтә. Дөньялык һәм ахирет тәмугыннан сакла дип ялварасы гына кала Аллаһка. Табигать саташты дип яза ватан Татарстан газетасы. Көз-көзгә, кош-кошка охшамаган хәзер, я сентябрьдә ишеп кар ява, я кар ятты дип сөйләп йөргәндә көне буе туктамыйча яңгыр коя. Галимнәр табигатның мондый саташулары киләчәктә бик кыйммәткә төшәргә мөмкин дип исәпли. Соңгы 25 ел эчендә һава температурасы 1,5 градуска җылынган. Шуның нәтиҗәсендә океаннардагы су биеклеге 20 сантиметрга күтәрелгән. Алга таба да шулай дәвам иткәндә җир йөзендә күп кенә төбәкләр су астында калырга мөмкин. Алай гына да түгел. Глобаль җылыну аркасында акрынлап кешеләрнең тән өлешләре белән баш мие кичерәячәк. Соңгысы аеруча куркыныч, баш мие кичерәю аркасында кешенең хәтере начарланырга, сөйләмдә тоткарлыклар барлыкка килеп, уку, акыл хезмәте авырдан бирелә башларга мөмкин дип фаразлый белгечләр. Андый көннәргә калырга язмасын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Инвалидлар 10 көнлеге дәвам итә. Мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә карата мөнәсәбәт һәм социаль ярдәм чараларын чынга ашыру Татарстанда өстенлекле юнәлешләрнең берсе. Бүген студиябыз кунагы хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы белгече Дәринә Бәдретдинова. Аның белән хезмәттәшем Айзилә Батырханова әңгәмә корды. Физик мөмкинлекләре шикле кешеләр нык һәм көчле рухлы кешеләр. Алар үз үрнәкләрендә ихтыяр көчен һәм тормышны яратуларын, теләсә кайсы сырхаудан көчлерәк булуларын исбатлыйлар. Социаль ярдәм чараларын тормышка ашыру Татарстан социаль сәясәтенең инвалидларга карата өстенлекле юнәлеше булып тора. Тулырак студиябызның бүгенге кунагы белән сөйләшербез. Исәнмесез, Дарина Хәмзиевна? Хәерле иртәләр, исәнмесез. Иң элек соннардан башлыйк әле. Менә бу көн Татарстанда ничә кеше өчен кагыла? Хәзерге вакытта Татарстан Республикасында 289 мең инвалид яши. Бу республика халкының 7,4% тәшкил итә. Шуларның 16 меңе балалар. Аларны вакытында тернәкләндерү өчен республикада уңайлы шартлар булдырыла. Бу максатларга уңайлы мөхит программасы кысаларында федераль һәм республика бюджетларыннан соңгы 3 елда гына 124 миллион акча юнәлтелде. Бу исәптән 26 оешмага медицина һәм социаль тернәкләндерү өчен җиһазлар алынды. Бердәм мәгълүмати хезмәттәшлек системасы тәэмин ителде. Бу аеруча мөһим хәзерге заманнарда һәм әлбәттә тернәкләндерү белгечләре квалификацияларын күтәрә алдылар. Бу эш 2022 елда да дәвам итәчәкме?
Әйе, әлбәттә, бу эш 2022 елда да дәвам итәчәк. Әйтеп китәсе килә, бу программалар инвалидлар иҗтимагый оешмалары белән берлектә килешеп эшләнелә. Ел сайын гадәттәгечә инвалидлар 10 көнлеге үткәрелә. Бу елны да чаралар бик күп уздырылачак. Әйтергә кирәк, 2021 елның эпидемиологик вәзгыятен истә тотып, бөтен чаралар оештыручыларга саклык таләпләрен истә тотып уздыру киңәш ителде. Менә республикада инвалидларны социаль интеграциялау чараларын гамәлгә ашыру иҗтимагый оешмаларына дәүләт тарафыннан ниндирәк ярдәм күрсәтелә? Бу оешмаларга дәүләт тарафыннан ярдәм күрсәтү каралган. Аның бер формасы булып, социаль проектлар конкурсларында катнашу тора. Әйтергә кирәк, бу ел нәтиҗәләре буенча грантлар бирелде. Ул шул исәптән инвалидларны тернәкләндерүгә дә юнәлтелгән. Бик шатландырды Рәсәй гранты, президент грантлары буенча 34 проектка 34 миллионнан артык сум бирелде. Татарстанга килгәндә бу елны 23 проектка 12 миллионга якын сум каралды. Әйтеп китәргә кирәк, иң активлар, мәсәлән, бу елны инде 8нче халыкара хатын-кызлар Татарстан НЖС конкурсы үткәрәләр. Бу Жемчужина Татарстаны оешмасы һәм киләсе елда 5нче тапкыр республикада яшьләрнең шикләнмәгән сәләт фестивален оештыру планлаштыра. Монсы маршруты добра оешмасы белән. Әйтеп китәргә кирәк, татарстанлылар грант һәм төрле грант һәм конкурсларда яратып катнашалар. Бигрәк тә төрле зур оешмалар үткәргән конкурсларда һәм бу оешмалар инвалидларның иҗатларын карап, аларны хуплап, аларга ярдәм итеп, матурдан матур иҗат җимешләрен чыгаралар. Мәсәлән, әйтеп китәргә кирәк, Әлмәттә яшәүче 1нче группа инвалид Гөлнара Миранова үзенең гаиләсе белән бик матур китаплар чыгара. Мәсәлән, бу китапта автор ТССРның 100 еллыгына багышланган әкиятне күрсәтә. Бу китапларны укырга теләүчеләрнең барысы да безнең заманча хәзер милли китапханәгә барып укый алалар. Алар барысы да китапханәдә лаеклы урыннарын алдылар. Тагын нинди уңышлары бар? Татарстанлылар Обилимпикс һөнәри осталык буенча чемпионат чараларында бик теләп катнашалар һәм югары нәтиҗәләргә дә лаек булалар. Менә мәсәлән, тернәкләндерү үзәкләре бу чемпионатларда теләп катнаша һәм андагы бер компетенцияны әйтеп китәсе килә бисердан үрү. Инвалидлар бик яратып катнашалар бу компетенцияда һәм бигрәк тә матур иттереп, шиңми торган чәчәк бәйләмнәре ясап, менә берсен сезгә күрсәтергә дип алып килдек бүген. Бик зур рәхмәт, Дарина Хамзиевна. Хөрмәтле телевизор караучылар, без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез алдагы минутларда. Мәскәү тәнкыйтьчеләре 13-нче Бөтен Россия яшь режиссура фестиваленә нинди бәя биргән? Киләсе елга үзгәрешләр кертеләме? Яңа Йолдыз телевизион вокаль проектының 2нче сезоны тәмам. Гран-при иясе кайчан билгеле була? Казанда 13-нче Бөтен Россия яшь режиссура фестивале тәмамланды. Быелгы фестиваль географик масштабы үсү белән үзенчәлекле. Россия төбәкләреннән тыш Казахстан театры труппасы да катнашты. Фестиваль көндәлеген хәбәрчебез Алия Галиуллина әзерләде. 10-дән артык коллектив заманча һәм үзенчәлекле спектакльләрен Татарстанның 5 театраль мәйданчыгында тәкъдим итте. Белгәнебезчә, фестиваль 10 ел дәвамында Камал театры тарафыннан үткәрелде, ә соңгы 3 елны Габдулла Хариф театры оештыра. Яшь режиссерлар килсеннәр, актерлар армиясын күтәреп, театр сәнгатен яшәргә урын калсын. Рәхмәт. Фестивальнең шундый уңышлы тарихы булуына сөенәм, ди театрның директоры Луиза Шарова. 13-нче һөнәр фестивале
фестивален без менә Казаныбызда Татарстан театрлары белән һәм дә килгән театр коллективлары белән кабул итеп уздыра алуыбызга бик шатбыз. Безнең фестиваль көннәре дәвамында 30 ноябрьдән алып 5 декабрьгә кадәр катнашты 11 театр коллективы һәм алар 12 спектакль күрсәттеләр. Һәм бик шатбыз тәнкыйтьчеләрнең килә алуына, катнашуына, шулай ук театр күрсәтүчеләре, мәдәни күрсәтүчеләребез эшләде фестиваль залларында. Киләсе елларга да фестивальне хәерле генә итеп уздырып җибәрергә насыйп булсын. Һөнәр фестивале кысаларында остаханәләр үткәрелде. Театр тәнкыйтьчеләре заманча театр, аның төрләре, темалары һәм исемнәре турындагы фикерләре белән дә уртаклашты. ГИТИСның өлкән укытучысы Владислава Куприна белдерүенчә, Мәскәүдә театрда яңалык юк. Аны күрү өчен Казанга яки Новосибирскига барам. Бүген театрның алтын чыры аерым төбәкләрдә ди. Чакырылган спикерларның әңгәмәдәше булып Нияз Игламов чыгыш ясады. Безнең бит фестиваль ул шундый плюралистический, монда төрле формалар, төрле жанрлар, иң мөһиме яшь режиссерлар, төрле театрлар, татар театрларда урыс театрлары. Хәтта Мари казах, удмурт килгәли. Ну быел казахлар килә мәсәлән. Музыкаль, курчак, драма спектакльләрне күрсәтәбез. Шуңа күрә безнең шикләр ул яктан юк. Безгә яңа сулыш, яңа караш, менә шундый сыйфатларны күрсәтәсе килә яшь режиссерларның. Шуңа күрә кемдер, мәсәлән, кайбер артистлар дебют ясыйлар режиссурада. Тәнкыйтьче Глеб Ситковский белем бирү дәресләре кысаларында заманча театрның берничә төрен билгеләп үтте. Зал белән сәхнә арасын юк итү, ачык һавада уйнау, иммерсив яки спектакль махсус театр бинасында бик аз тамашачыны үзендә катнаштыру һәм 4нче тере залдан бер тамашачы спектакльгә кушыла. Әлбәттә, бу төрләр бәлки камиллек түгелдер, әмма сайлап алу мөмкинлеге бирә. Татарстанда да бу төр спектакльләргә мисаллар бар. Һәр фестивальнең үз максаты бар. Ләкин һәрбер фестивальнең уртак максаты, минемчә, ул бүгенге көндә айрым театрның айрым бер өлкәсендә нәрсә бар икән, һәрбер театр нинди тенденциялар бар, бөтен гомумән театр сәнгате кая барганын күрсәткеч булырга тиеш, минемчә, фестивальләр. Инде һөнәр фестивале ул безнең бүгенге көндә, мәсәлән, республикабызда яшь режиссура нинди хәлдә икән күрсәтә торган фестиваль. Һөнәр фестивале яшь режиссерларга, актерларга киң кылачлы осталык чарлау мәйданы. Тамашачылар игътибарына соңгы театраль сезонда сәхнәләштергән спектакль премьералары тәкъдим ителде. Башкорт академия театры җинаять һәм җәза премьерасын күрсәтте. Яшьтәр режиссура яһәтеннән үсеп, театраль институтлардан килеп торалар. Әлбәттә, уларның эшен карап, шундай абруйлы критиктар баһалап, ниндидер теләкләрен әйтәләр. Бұл әлбәттә яшьтәр өчен нык зур мәртәбә. Узган елгы белән чагыштырганда быел тәнкыйтьчеләр зур бәя бирергә ашыкмады. Профессиональ яктан үсәргә, һөнәр фестивале дәрәҗәсен тагын да күтәрергә бар яктан да мөмкинчелекләр бар дип искәртте белгечләр. Алия Галиуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән ТМТВ каналында татар телендә җырлаучы яшь башкаручылар проекты башланып киткән иде. Оештыручылар яңа йолдызларны быел да кабызырга уйлаган. Шушы көннәрдә 2нче сезонның финал концерты узды. Кемнәр алар йолдыз булырга теләүчеләр? Аларга кем бәя бирде? Әлеге сорауларга җавапларны хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белән бергәләп эзлибез. Йылдызларга элек тиңләп кенә була иде, ә хәзер җырлаучылар барысы да диярлек сәхнә йылдызы. Һәр хәлдә үзләрен шулай танытучылар шактый. Беренче телевизион проект дип тәкъдим ителгән татар телендә җырлаучы яшь башкаручылар телевизион вокал конкурсы да йылдызлар әзерләргә алынган. Минхан Христиан Галевич татар радиосына килгән иде. Ул татар радиосында киселәрдә булды. Анда безнең җыелып үзебезнең яшьләр компаниясе һәм дәүләт арасында сөйләшү булды. Бу өлкәдә ничек эшләрдә. Ул шул сөйләшүдән калган эшләрдән килеп чыккан бу яңа конкурс. Менә хәзер инде бу конкурс 2нче ел була. Мәскәүдән чакырылган продюсер Лина Арифуллина сәхнәдә җанлы музыка, күмәк чыгышлар, музыкаль инструментлар җитмәде дип белдергән иде беренче проекттан соң. Быел төркемнәрдә, инструментларда уйнаучыларда булды. Телетамашада катнашырга теләк белдереп җибәрелгән 500 видео гаризаның 50се сайлап алынган. Яңа йолдыз менә шул 5 дистә арасыннан ачыкланды. Күкләрдә болытлар агыла,
сен юк қатынғы юк жаныма. Сойлап алу турында музыкаль билимсиз бир билмеген яшьләр дә Татарстан Республикасы дәүләт камера хора артисты Илнур Еникеев кебек әзме күпме танылган яшьләр дә катнашты. Назбыла жаныма сөйләгән сүзләре. Катнашучыларга татар телен белү җитенкерәми, репертуарда күп очракта дөрес сайланмаган. Бу хаталар күбесенә хас, әмма араларында бер сүзсез 4-5 тавыш җыеп финалга узучылар бар. Илшат Мөхәммәтҗанов җырлагач, Зөлфәт Хәким үзебезчә татарча булды дип иң югары бәя бирде. Әле мин курыккан идем, әйтәм, бик сыйык булмас микән дип. Әмма йөзгә кызыллык килешә булмаса, үзләренә дә, безгә дә жюри әгъзаларына. Илмира Калимуллинага быел күбесенең сәхнәгә чыккач мәмиләнеп торуы ошамаган. Очкын юк ди. Шул ук сүзләрне проектның режиссеры Лина Арифуллина да кабатлады. Гомумән, таләпчән жюри әгъзасы бары тик Самат Нургалиевка проектка килгәне өчен рәхмәт әйтте. Таң сайын ялгыз. Финалга узучылар исемлегендә Илнар Шәрәфетдинов та бар. Югыйсә 5 жюриның икесе әйе, икесе юк дигәндә, Айдар Галимов әйе дип коткарып калмаса, ул проекттан төшеп каласы иде. Иң төп нәтиҗә сайлап алырга егетләр кызлар бар. Алар беренче көнне килгәндән инделәр иде һәм проектның азагында бөтенләй икенче инде горур басып торалар. Бу инде проектның төп нәтиҗәсе. Иң мөһиме катнашу. Алар бүген монда җиңелмәсә, ул соңрак ничектер барып үз өстендә эшләп, аларга без стимул бирәбез. Ул шуда үзенә күбрәк көч ала дим микән. Сойлап алу турын узган катнашучылар 3 командага бүленеп, Алинә Шәрипҗанова, Филүс Каһиров, Алсу Әбелханова кебек остазлар карамагына тапшырылды. Мин сине шундый сагындым. Күрәсең, мин сине шундый. Күрәсең, син постановка ясадың хәзер. Тигез генә. Мин сине шундый сагындым. Финалда иң күп 21 балл Алия Бәдретдиновага бирелде. Ләкин төгәл кем яңа йолдыз исеменә лаек булганы әлегә билгесез. Аны оештыручылар шушы көннәрдә күрсәтеләчәк телетамашада игълан итә. Мөршидә Җихан, Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.